Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Башкортстаннан килгән милләттәшебез Кызыл таң нәшрияты директоры баш мөхәррире Фаил Фәтхетдинов. Исәнмесез, Фаил әфәнде. Саумсыз. Сезне Казанда күрүебезгә без бик шат. Безнең бу әңгәмәбез Казанда уздырыла торган Бөтен Россия татар журналистлары форумы кысаларында уза. Һәм инде сез менә шушы форумда безнең кунак буларак катнашасыз. Без бик шатбыз. Икенче тапкыр үткәрелә торган менә бу форумда без журналистлар алдында татар журналистларын нәрсә борчый дигән сорау куябыз. Һәм бүген мин үзебезнең тапшыруның башында ук сезгә менә шушы сорауны бирәсем килә. Бүген татар журналистлары нәрсә борчый? Әлбәттә, аларны борчыган әйберләр күптер. Мин аны теге барсында чагыштырып әйтә дә алмыймдыр. Чөнки, мәсәлән, Башкортстандагы татар журналистларын борчыган әйбер белән Самара яки Омск өлкәсендәге татар журналистларын чагыштыру мөмкин түгел. Чөнки Башкортстанда татар басмалары барысы да дәүләт ярдәме белән чыга. Анда район газетләре дә, республика басмалары да. Шулай булгачлан, бүгенге көндә иң борчыган әйберләр ул журналистларның үзләренең бүгенге журналистика таләпләренә җавап бирүе дип әйтер идем мин. Чөнки журналист бүген ул татар журналисты да, гомумән милли журналист та, башка телле журналистлар да, алар универсаль булырга тиешләр. Әгәр дә инде без традицион журналистикага гына ябышып ятабыз икән, бу инде әзрәк кенә булса да теге хәзерге заман яшьләрен үзебезнең басмаларга җәлеп итүдән ничектер читләштерергә мөмкин. Чөнки бүген IT технологиялар алга киткән бит инде. Интернет алга киткән. Шулай ук төрле хәтта телефоннардан укып була бит инде газетләрне бит. Шулай булгачлан басма матбугат ул ничектер 45-50 яшьләрдәге булса, аларга карата менә алар шушы 18-дән 45 яшькә кадәрге татар телле укучыларны үзеңә җәлеп итәрлек итеп материал әзерләү һәм аны интернетка урнаштыру менә шушы сәләткә ия булырга тиеш бүген татар журналисты. Укучы артыннан куырга тиеш. Аны эзләп табырга тиеш бит инде. Әлбәттә, укучы артыннан куарга, хәтта ул укучыдан бер адым алга да барырга тиеш. Алга да барырга тиеш. Менә бүгенге көндә мин әйтер идем, Кызыл таң нәшрияты журналистлары, алар барсы да дип әйтерлек, шул универсаль ясә фәнни телдә әйткәндә ул конвергент журналистлар. Конвергент журналист ул димәк бер материалны берничә төрле басмага әзерләп бирә алырга тиеш. Безнең бит инде Кызыл таң, безнең нәшриятта 3 басма. 3 басма бу инде басма дигәчтән бу кагаз формасында дип әйтик инде. Ул Кызыл таң газеты чыга. Аның 100 елдан артык 101 ел булды бит инде бу ел. Шулай ук Толпар журналы ул яшьләр журналы, быел аңа 25 ел булды. Шулай ук балалар өчен, кече яшьтәге балалар өчен безнең Әллүки журналы бар. Менә шу Әллүки журналлары безнең инде ул басма рәвештә торылы һәм интернетта да барлар. Бу безнең басмалар. Димәк, аның электрон вариантлары. Кызыл таңныкы ул хәтта регистрация үткән, рәсми теркәлү үткән ул электрон басма бүгенге көндә. Без бит инде менә бер редакция булып 3 басма чыгарабыз һәм безнең интернет вариантларда бар. Без бит һәрбер басмадан ниндидер чарага һәрберсеннән журналист җибәрә алмыйбыз. Без җибәрәбез бер журналистны. Һәм шул ул журналист шушы чарадан ул Кызыл таң гәзитендә басырлык итеп тә яза. Шулай ук Кызыл таңның электрон басмасына да яза. Һәм Кызыл таңның социаль челтәрдәге битләренә дә эшли. Һәм шул ук вакытта ул аны шушы чараны Толпар яшьләр журналына да яраклаштыра. Һәм Әллүкигә дә яраклаштыра. Менә универсальлек шул инде. Менә универсальлек шул. Һәм ул гына түгел. Бүгенге көндә татар журналистлары ул урысча әйтеп әйтсәк мультимедийный журналистлар да булырга тиеш. Һәм ул үзенең үзе язган материалга ул аны иллюстрациялый да белергә тиеш, инфограмма да куя белергә тиеш, аудио һәм видео вариантларында эшли белергә тиеш. Әгәр дә менә шушы әйберләрне без эшли белсәк, бездә инде татар журналистикасы ул алга карап эшли дигән сүз. Фаил әфәнде, менә яшерен батырын түгел, әйбет, башка телләрдә язучы журналистлар белән чагыштырганда, шул ук сез әйткән универсаль журналистлар, универсаль татар журналистлары. Аларга хәзерге вакытта кытлык бик зур. Профессиональ дәрәҗәдә яза торган татар журналистларына. Менә бу проблема хакында бездә инде берничә ел әйтелеп килә.
Башкортстанда хәл ничегрәк? Сез бу универсаль журналистларны каян эзләп табасыз? Универсаль журналистларны бернинди югары уку йортында чыгармый аны. Әйе. Мен гомумән әлбәттә мине бу сүзне әйткән кешеләр әлбәттә мине гаепләрләр, мине сүгәрләр. Ләкин тәҗрибә шуны күрсәтә. Тәҗрибә шуны күрсәтә. Гомумән мин журналистикага өйрәтер идем магистратурада гына. Алар бакалаврны бетерсеннәр, филолог булып. Әйе. Татар теле һәм әдәбияты, рус теле һәм әдәбияты. Дөрес итеп язарга, сүз байлыгын арттырырга. Әлбәттә. Аннан соң гына менә ул магистратурада ул инде теге шушы специальность, шушы белгечлекне алсын иде. Чөнки бер уйласаң бит, менә 5 ел, 4 ел укытып кешене журналист ясап булмый барыбер. Чөнки беренчедән ни өчен булмый? Чөнки заман барыбер алга китә. Ул беренче курста укыгандагы журналистка булган таләп, ул 5нче курска җиткәндә ул бөтенләй туры килмәячәк. Без каян алабыз? Без аны мәктәптән үстерәбез, бу журналистларны. Безнең бит балалар журналы бар. Балалар журналын язалар. Без аларны үстерәбез яшьләргә, яшьләрдән Кызыл таңга, зур өлкән газетләргә. Һәм аларны без укырга кергәннәрен карап торып, аларны үзебезгә практикага алып, практика вакытларында шулай итеп үстерәбез һәм соңыннан эшкә алабыз. Монда икенче бер әйбер дә бар, чөнки мин үзем берничә ел журналистика факультетында дәүләт имтиханнары чыгарылышының рәисе булып торам. Мин анда ул журналистларның кемнең ничә икәнен күрәм дә. Әлбәттә. Әлбәттә. Үзегезнең күз алдында. Үземнең күз алдында. Һәм мин аларны укулары беткәч, диплом алгач үзебезгә эшкә чакырам. Фәйли әфәнде, әйтегез әле, менә электрон вариантлар барлыкка килгәннән соң басма варианттагы газета, журналлар укучыларны югалттыгызмы? Безнең басма газет журналларының тиражлары алар стабиль тора. Бер үк дәрәҗәдә, мәсәлән, Кызыл таңныкы шул 5000 тора, 4700, ул икенче ярты елда азрак төшә инде, беренче ярты елда күбәя. Әллүкинеке безнең 2550, ул стабильны шулай. Тулпарныкы 2300 тора инде. Менә без шушы басма матбугатны да югалтырга тырышмыйбыз. Ни өчен дигәндә, басма матбугат ул барбер бетмәячәк. Чөнки басма матбугатта гына традицион безнең журналистика сакланачак дип уйлыйм мин. Чөнки теге сетевая журналистика ул бөтенләй аңа таләпләр бөтенләй икенче төрле бит. Менә әле без кино карыйбыз, бит. Менә бит кешегә хис белән сеңдерергә була фикерне. Менә шу традицион журналистика ул шушы фикерне, журналист үзенең әйтәсе фикерен һәм халыкка җиткерәсе фикерен ул бары тик басма матбугатта гына хисләнеп сеңдерә ала. Һәм шул язылган әйберне кулыңа тотып укыганда да бит әле ул икенче төрле хис барлыкка килә, интернеттан укыганга караганда. Әлбәттә, аның икенче бер ягы бар әле. Мин, мәсәлән, интернетта укымас идем, менә әгәр дә мәктәптә укысам, интернетны укымас идем. Ни өчен? Чөнки күз бозылганнан. Бит басма кагазны тотып укыганда бит күз бозылмый. Күзне саклар өчен генә булса да әти-әниләргә мин мөрәҗәгать итәрдем. Менә шу яшьләр балалар матбугатына шушы балаларын яздырсыннар иде алар. Күзләрен саклап, үзләренең балаларын күзләрен саклар өчен генә. Әйе. Тагын менә бер сорау. Бу инде кабат шулык укучыларны саклап калу һәм укучылар артыннан куу дигән нәрсә. Хәзер күп кенә газета, журналларда гомумән бит инде теге желтая пресса дигән әйбер бар бит инде безнең әйме. Укучыны ничек тә үзендә тоту өчен ул ниндидер гайбәтләр, ниндидер уйдырмалар, ниндидер менә мин үзем яратып бетерми торган әйбер бар инде, үтрешләр, гаиләдә булган менә шундый конфликтный нәрсәләр, шул әйберләр артыннан да куалар. Чөнки нәрсә генә әйтсәк тә ул халыкка кызык. Якын, кызык. Менә сез бу әйбергә үзегез ничек карыйсыз һәм дөресен әйткәндә мин Кызыл таңның интернет вариантында еш күрәм андай әйберләрне. Беләсезме ни өчен ул шулай? Менә рәсми материалларын, журналист материалларын интернетта бик укымыйлар диләр бит инде. Мин теге алайык дип әйтмәс идем. Аны барбер укыйлар. Чөнки аны һәрберсенең бар үз укучысы бар. Андый материалларны куюның да сире бит инде билгеле. Гомумән Башкортстандагы татар матбугаты гына түгел, сире аның андагы бөтен матбугат эчендә сире бар аның бер. Ни өчен дигәндә, хәзер бит Башкортстанда сайтның просмотрына карап гонорар түләнә. Гонорарны бар арттырырга кирәк.
Ләкин бу менә сез әйткән теге сары хәбәрләрне аны бит шулай бирә белергә кирәк. Мәсәлән, ниндидер үтереш икән, аның бит инде нәтиҗәсе шушы укыган кешегә ул ничектер гыйбрәт буларак алырлык һәм тәрбия бирерлек булырга тиеш. Ниндидер үтереш икән, димәк, булай эшләмәс өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ничек итеп шушы юлдан чыгарга кирәк? Кемнедер уйландырырга, кемнедер куркытырга. Бары тик теге менә шулай булган, ул аны үтергән дип кенә язып булмый бит инде. Шулай фәһем алырга тиеш, ул аны үзенең тормышында шушы бер кабатланмасын өчен нәтиҗә ясарга тиеш укучы. Без менә шушы әйберне күз уңында тотабыз. Фаил әфәнде, инде хәзер без әйләнеп кайтыйк үзебезнең менә шушы бөтен Россия татар журналистлары форумына, әйме. Әйтегез әле, менә бу форум иң беренче чиратта шушы форумга җыелган чит төбәкләрдә яшәүче журналистлар өчен ул нәрсә булырга тиеш? Тәҗрибә уртаклашу мәйданы булырга тиеш. Тәҗрибә уртаклашу. Мәсәлән, мин үткән ел килгән вакытта, ул вакытта шәһри Казанда иде, булса кирәк, хәзер Ватан Татарстанның редакторы Гөлнара Сабирова, мин аның тыңладым. Чыгышына бик әйбәт доклад ясады ул. Миңа ошады. Әлбәттә, күп әйбер миңа таныш, ләкин бит бар, мин беләм дип түгел, анда бар бер син уйлап бетермәгән әйберләр була. Моңа кадәр игътибар итмәгән нәрсәдер. Ул теге гадәти күренеш кебек, ләкин син аңа игътибар итмәгәнсең. Менә мин аннан өйрәндем. Ул миңа үзе әйткән була, шундый тәҗрибәле кеше килгән ди, но тәҗрибәле кеше дә яшьләрен тыңласа ул бит инде. Тәҗрибәле кеше һәр вакытта да ул тәҗрибә туплау белән тәҗрибәле була. Шулай дип әйтик әле. Шулай тәҗрибә уртаклашу мәйданы ул булырга тиеш дип уйлыйм мин. Чөнки без әгәр дә бердән булганда гына бөтен Россиядә татар матбугатын саклап кала алабыз. Әгәр менә шушы форумны татар конгрессы үткәрү ул бик саваплы эш дип әйтердем. Киләчәктә татар матбугатын саклап калу өчен. Татар журналистына сездән иң кыйммәтле һәм иң мөһим киңәш. Бүгенге көндә иң мөһим киңәш ул татар теленең нечкәлекләрен ныклап белсен иде ул. Менә минем киңәшем шул. Чөнки филология факультетын бетереп килгән безнең студентлар, алар ничек итеп бик йомшак кына әйтеп әйтергә, татарча җөмләне төзи белсеннәр иде. Шуннан соң икенче киңәшем инде, әгәр дә ул үз халкын, үз милләтен ярата икән, ул инде шушы эшләгән эшендә яратачак, билгеле, һәм татар матбугатында алга тәрәшәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушындый эчтәлекле һәм матур әңгәмәгез өчен. Дөресен генә әйткәндә, тәҗрибәле кешедән бу күпмедер күләмдә журналистлар өчен үзенә күрә бер менә шушындый мастер-класс шикелле дә булды дип уйлыйм әле мин. Рәхмәт сезгә. Шакыруыгызга рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр элемтәләрне шулай саклап, бергәләп иҗат итәргә насыйп булсын. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Башкортстаннан килгән милләттәшебез Кызыл таң нәшрияты директоры, баш мөхәррире Фаил Фәтхетдинов иде. Тапшыруны Энҗи Шәйхетдинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.